Сәнмісіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатсина олғатаба қойбір темалар турында. Янған ер турынына яңа фатир. Ребенушка бистесінде уттан зиян көрген Шариповлар ғойлесіне шахар хокимияты 2 бөлмелі фатир берді. Яңартылған бинада яңа идеялар капиталь түзіклендірден соң Нур яшьләр үзәге ишекләрен ачты. Татарстанда коронавирустан 68-ші үлім ұшырағы тіркелді. 1933 елда туған хатын қыз әлмәтнің еғышлық ауырлар қосақанесінде вафат була. Узған тәулікте Татарстанда яшаучы 26 кішіде COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда коронавирусның бір яңа ұшырағы тіркелген. Бұл соңғы тәулік ішіндегі мәхлүмәтлеріне Республика оператив штабы хабар итті. Шулай айтып, 11 сентябрға Татарстан бойынша коронавирус белән ауыруның барлығы 6787 ұшырағы тіркелді. Оларның 5602-сі тірілген, онысы узған тәулікте. Янған йорт урынына яңа фатир. Шәһәр хакимияты Шариповлар ғойләсі мәселесін хәл итте. Есігізге түшірәбіз 12 августта Ребенушка бистәсінде 6 йорт ишік алды құрылмалары шулай 48 елдан артық Ясир һәм Флюра Шариповлар ғойләсі яшәгән тұрақ йорт янды. Янгыннан соң йортта яшарлык түгел иде. Зыянның гомуми суммасы 12 миллион 655 мең сум тәшкил итә. Хәзер әлеге ғойләнең тұрақ мәселесі хәл ителде. Шариповлар ғойләсе мәләкәс аръягыннан 2 бүлмәле фатирга ия булды. Зыян күргәне башка кешеләргә йортларын төзекләндерүдә ярдәм итәргә вәгъдә бирделәр. Иминiyet компаниялары бәяләгәннән соң эшләр нинди күләмдә алып барылачагы билгеле булачак. Яңартылған Нур яшьләр үзәге ниһаять янәдән үз ишекләрен ачты. Ремонт эшләре бирдә 2018 елда башланган иде. Бина тонны маслык дәрәҗәдә үзгәрде. Яшьләр үзәге капиталь ремонтлауга барлыгы 146 миллион сум акча бүлеп бирелде. Тулырак кылдагы сюжетта. Музыкаль төркемнәр, биючеләр, рассамнар, барлык шаулы яшьләре дә яңартылган үзәк янына җыелды. Хәзер иҗатны үстерү өчен бирдә мөмкинлекләр тагы да артты. Әйтик, яшь шаулылар мобиль студияда картиналар язу телләрне өйрәнү белән дә шөгыльләнә алачак. Это мобильная студия, в которой у нас будут проходить и творческие мастер-классы по написанию картин, к примеру. И также в этой студии будут проходить занятия студии, школа стендапа, студия для девушек. То есть тут многофункциональное пространство. Бирдә һәркем үзе өчен кызыклы юнәлеш сайлый ала. На что направлен клуб? На то, чтобы как раз студенты или же работающая молодежь, также юниор-лига, развивали именно киберспорт, чтобы это было направлено не на пустую трату времени, а на развитие своих навыков, своих софт-скиллов. Вот. И как раз таки здесь и будут тренироваться команды, не соло-геймеры, а именно команды. Капиталь ремонттан соң Нур яшьләр үзәгенең яңа дуслары да артты. Хәзер Нур һәм Метр яшьләр үзәге бер киңлектә эшли алачак. Бу алга таба иҗат уңышларына уңай тәэсир итәчәк дип белдерде үзәк вәкилләре. Лилия Гатсина, Диана Мулярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Сәнгать кешеләрне берләштерү чарасы Шоллы картиналар галереясына 40 ел тула. Әлеге истәлекле вакыйга хөрмәтенә бирдә күптән көтелгән югары басма күргәзмәсе ачылды. Көтеп алынган халыкара күргәзмәгә ярты елдан артык әзерләнгәннәр. Все собиралось по мелочам. Большая работа была в период пандемии. Потому что, несмотря на все неблагоприятные условия, картинная галерея внутри работала и проводила вот эту вот огромную работу. В период этой выставки мы будем организовывать мастер-классы, будут лекции. Проектка 20 илдән Америка, Австралия, Европа, Якын Көнчыгыш, Азиядан 110 рәссам катнашты. Барлыгы 370 эш кабул ителгән экспозициядә 250 катнашты. Ценность выставки в том, что здесь представлены почти все техники графические. Вот. Значит, разнообразие сюжетов, тем, идей подкупает. Я думаю, что надо и художественным школам, и училищам, и профессиональным художникам походить, понюхать работы, посмотреть. Бу күргәзмә республиканың башка шәһәрләрендә дә узачак. Яршолыда бөтен дөнья рәссамнарының эшләрен 13 сентябрьгә кадәр карарга мөмкин. Лилия Гатсина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар.
11-13 сентябрь көннәрендә президент сайлаулары узуы сәбәпле укучыларның дәресләре кыскартыла. Шимбә 12 сентябрьдә белем бирү йортлары сәламәтлек көнен билгеләп үтәчәк. Дәресләр урынына укучылар өчен урамда спорт ярышлары узачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Центр детского технического творчества номер 5 проводит набор на программу дополнительного образования «Детская инженерная академия» по подготовке юных специалистов в области инновационных технологий. По окончании обучения выдается свидетельство о получении дополнительного образования. Телефон 56 34 86. Нижегородский государственный лингвистический университет имени Добролюбова – это престижное образование мирового уровня. Изучение 3 иностранных языков при выборе любого направления. Телефон в Нижнем Новгороде 416 61 41.